Бүгінгі күнге қадар район поликлиникасына 19.670 доза вакцина қойткан, шуның 40 дәнесі болалар үшін. Вакцинация сатырға есері вакцинация өтергәтлеушілер поликлиникаға мөрәҗәгать ите ала. Вакцина ясатырга мөслим халкы битараф түгел. Вакцинаны инде мен хәзер коронавируска каршы 3 ел ясыйбыз. Үзем дә ясаттым һәм ясатачакмын да. Вакцинация кирәк дип уйлыйм, чөнки ширләрем, иптәшем ширләрне дә ясатты, икебез дә ясатты вакцинацияны. Балалар да ясатты, кирәк дип уйлыйм. Үзем чөнки биолог белән нәрсә икән ширне. Ягъни ширләргә язмасын, бу шир бетсен. Бош табиб Дамир Сулейманов һәм кардиолог Тензилә Зиннурова ревакцинация үтте. Бүген поликлиникада запаста 1044 доза вакцина исәпләнә. 3 көндә 9 райондашыбыз ревакцинация ясаткан. Я решил сделать вакцину, потому что эта вакцина показала свою эффективность, безопасность уже на протяжении определенного долгого промежутка времени. И мы, к сожалению, не знаем, будет ли третья волна новой коронавирусной инфекции. И, как говорят, береженного Бог бережет. Соңгы арада күпчелек битлек кими башлады. Мәскәүдә җәмәгать урыннарында битлек кию оешмаларда ковидка каршы чаралар гамәлдән чыгарылды. Әмма Татарстанда битлек режимы әле дә дәвам итә. Лилия Шәймиева, Динар Бенхаҗев, Мөслим телевидениесе.